Моңарчы югалганнарда. Син мине монда операция ясатырга китердеңме? Мин сезгә ышанам дип уйлыйсызмы? Мин операция ясасам, сез мине җибәрсез дип уйлыйммы? Джек, син моны эшләргә тиеш. Алар сине ничек мәҗбүр итте? Алар нәрсә дип куркытты? Алайса монда нишлисең? Алар Сойерны үтергә җыена. Иртәгә иртән мин шишне кисеп алачакмын һәм гомереңне коткарырмын. Мин әзер. Юк. Сойер, зинһар. Аңа тимәдим. Мин буның бөйөр капчыгын кистем. Аны 1 сәгать эчендә тегеп куймасам, ул үләчәк. Хәзер монда төш һәм рацияны ал. Сәлам. Йоклап киткәнмен. Утны сүндермәгәнсең. Куркыныч түгел. Без туктый алабыз. Син шулай дисең, чөнки уңышка ышанмыйсың. Яки ул белер дип куркасыңмы? Футболкаңны күтәр. Әзер. Табиб имеш. Мин монда табиб түгел. Сеңлең. Монда ялгыз яшәүеңне теләмим. Әйдә миңа күчен. Мин яр буенда яшәргә яратам. Бу бит Майами, Рейчел. Монда барысы да ярда. Алар ортыгыздан барганчы 1 сәгать вакытыгыз бар. Сойер белән рацияны ал да йөгер. Син кайда? Нәрсә булды? Кейт, тыңла әле, әйбәтләп тыңла. Яр буенда син мине теккәндә, мин сиңа сөйләгән хикәяне хәтерлисеңме? Хәтерлисеңме? Әйе, хәтерлим. Сез иминлектә булгач, миңа радио аша бу хикәяне сөйләрсең. Джек, зинһар. 1 сәгатьтән сине ишетмәсәм, нәрсәләр булды дип уйлыйчакмын, һәм ул үләчәк. Мин синсез китә алмыйм. Юк, бар, кош. Джек, юк. Хәзер ук кош. Юк дим. Кейт, шайтан алгыры, йөгер. Джулиет, аны туктат, аны тек. Ул хирург түгел, ул моны эшли алмый. Ул хаклы. Киттек. Кисәтү. Сойер, әйдә. Кисәтү. Сойер. Син нәрсә эшләргә тәкъдим итәсең?